Сәлам дуслар, эфирдә шоу-біз тапшыруы. Җәйнең беренче айның соңгы атнасында сезне мин Ләйсән Гимаева сәламлыйм. Әлеге атна татар шоу-бизнесына ни белән истә калган? Әйдәгез бергәләп ачыклыйк. Гөлназ Солтанова үзенең 3нче баласын кая табырга планлаштыра? Илсия Бәдретдинова белән Илфак Шихапов ни өчен аерылган? Алина Сәйфуллина кайчан әни булырга җыена? Илназ Минвалиевның туган көне ничек узган? Яңа клипны да гадәттәгечә бергәләп карарбыз. Әйдәгез, башлыйбыз. Гөлназ Солтанова шушы көннәрдә үзенең 3нче баласын алып кайтачак. Әлегә йөклелек чырым алдагылардан аерылып торды ди җырчы. Гомер булмаганны Петрушка Акбур ашысым килде. Интернеттан ашарга яраклы Акбур таптым дип елмая Гөлназ. Шушы көннәрдә Гөлназ олы кызы Амелия белән Женевага күчеп киткән. 3нче баласын да ул нәкъ менә Женеваның бер клиникасында табачак. Без исә Сабиның исән имин дөньяга килүен теләп, Гөлназның клибын карыйк. Күз яшьләрен түгеп, еллар үтте диеп, сагышланып утта яшәгәнмен көеп. Кирәк түгел сагыш, кирәк түгел ялгыш. Сагышларда, ялгышларда адаштырма язмыш. Кирәк түгел сагыш, кирәк түгел ялгыш. Сагышларда, ялгышларда адаштырма язмыш. Татар шоу-бизнесының иң үзенчәлекле пары Илфак Шихапов белән Илсия Бәдретдинованың аерылышуы турында имеш-мимешләр йөри. Официаль рәвештә язылышмаган булсалар да, алар бик бәхетле күренә иделәр. Бергә яшәмәсәк тә, аралашудан туктамаячакбыз диләр алар. Илфакны хөрмәт итәм, ул талантлы журналист, киләчәктә дә бергә эшләрбез дип белдерә Илсия Бәдретдинова. Ә без исә әлеге парның дуслашуына өметләнеп калырбыз. Җырчы Алина Сәйфуллинаның соңгы арада матур гына булып, түгәрәкләнүен инде күпләр сизеп алгандыр. Әмма Алина йөклелек чоры турында һәм кемне көтүләрен сөйләргә теләми, күз тиюдән курка. Сер итеп кенә җырчы гаиләсенә ләкләк җәй азагында киләсен генә әйтик. Илназ Минвалиевның туган көне ничек узган? Әйдәгез, әлеге бәйрәмнән кыска гына репортаж күзәтеп китик. Ниһаять, менә көтеп алынган туган көнем башланып китәргә тора. Инде халык җыела, дуслар килә, әкренләп шалтыраталар. Бөтенегез дә бергә карагыз. Шушы туган көнне кем карай, шул сөенәчәк, кем карамый үкенәчәк. Киттек, әйдәгез, туган көнгә бергәләп. Туганнарым, бик дусларым бар, яшәү өчен алар юаныч. Туган халык, хатта дусты саклап, тату яшәүләр куаныч. Туганлыкка дуслык чулый булсын, эчкерсезлек дустым жагардай. Яшәп яши, әлләмне өчен туган халык. Туганлыкка дуслык чулый булсын,
kabul ettin Gerçekten o her bir gönlü Ağalarla bizden tapılğanda Kutlar belen yaşar kulmülü Uğarlık karnımızda Şöyle olsan Eşkir türlü dostum Canlar var Erdemleşip yaşayıp Ellerine verişip Yerden kuyuya ortamanda Uğarlar bizlere gelmeleri Kulun gereğen bir çağrımızın yolunu isterse Yine Yeppa Ул бит тырыш булды. Тырыш булмаган кешене күтәреп булмый ул. Минем ышанычымны аклады ул. Бүтән теләгем шул. Менә хәзер ул халыкка бик каты танылды, популярлашты. Менә шушы пьедесталны югалтмыйча киләчәккә алып барсын. Остазы гына түгел, без аның белән теге туган энекәшем шикелле, без туганнар. Яратам мин аны. Чын күңелемнән котлыйм. Котлыйбыз. Матур киләчәк көтсен һәрбер кешене бу матур дөньяларда. Пока. Һәм менә бу шушы үзенең тормыш чәчәгеннән тормыш җимешләре татыган икән. Шушы җимешләрнең рәхәтен, игелеген күрсен. Мин аңа иң теләкләрем шул. Шын күңелдән исәнлек, саулык. Мин аны бик яратам, уважаю. Ул җырларга тиеш, яшәргә тиеш. Халык өчен кирәк ул. Молодец. Kışıldan buralı Dilesin gülekele Alsın idalmalarından Var bir dikleri de bırak gidelim Kelleşen sile Karlarında kelleşen Kar vuranları da idoluyum Lakin sile gülenesen Kelleşen sile kışlarda Karlarında kelleşen Kar vuranları da İllan tuğan gidin bile Спортсменка, блондинка һәм 3 бала әнисе җырчы Ландыш Нимгатҗанова катамаранда йөзәргә курыкмыймы? Ничә километр араны ул бер туктамый йөгереп узарга әзер. Һәм ни өчен Ландышның бикләп куй дип аталган клибында тамашачы аны танымаска да мөмкин. Әйдәгез, озак сузмый сюжетны карап үтик. Хөрмәтле тамашачылар, безнең бүген тапшыруыбызның кунагы, тапшыруыбызның кадагы ул да булса татар эстрадасының иң сөйкемле, иң сары чәчле йолдызы, ул да булса Ландыш Нимгатҗанова. Сәлам. Сәлам, Ландыш. Сәлам. Ничек хәлләрең? Аллага шөкер. Әйбәт кенә үзең. Аллага шөкер, бер кие. Син әзерме? Мин әзер һәр вакыт. Сиңа бер соравым бар минем, әйемем. Катамаранда йөрер өчен синең праваң бармы? Бар. К категориясы. К категориясы. Алай булгач бик шәп, киттек дуслар. Хөрмәтле тамашачылар, без ниһаять көймәдә, без ниһаять катамаранда, һәм инде Кабан күленең нәкъ уртасында, кыл уртасында. Ландыш, ничек хисәсең үзеңне? Башың әйләнмиме? Беренче тапкыр гына түгелме син катамаранда? Юк, беренче тапкыр гына түгел. Башымда әйләнмәй, Аллага шөкер. Катамаранда да йөзгәнем бар, үзем дә суны яратам, йөзәргә яратам. Беренче тапкыр түгел. Бик яхшы алай булгач, инде сорауларымны бирә башласам да булаймы? Концерт сезоны япты, күп кенә артистларыбыз, җырчыларыбыз китте инде лаеклы ялга. 3-4 айга йымы. Син нәрсәләр шөгыльләнәсең ял вакытында? Яңа сезонга әзерлек барамы? Чөнки инде безнең сезон не за горами, урысча әйтсәк әйме? Гомумән лаеклы ялга китеп булмый инде ул артист кешегә. Бар бер нәрсә булса да килеп чыга. Менә мин хәзерге вакытта менә күптән түгел генә клип төшердем.
яңа җырыма бикле мине күңелеңә дигән җырга сабантуйларда эшләдем. Хәзер инде балалар белән вакыт уздырам. Өйләрдә, бакчаларда. Менә шул. Җиләк. Җиләк Алла бирсә, әле җитешеп бетмәгәндер. Аңлашылды. Бәлки клип турында бер-ике генә сүз әйтеп китерсең безнең тамашачыларыбызга. Кемнәр белән төшердегез, кайда төшерелде? Клипны TMTV Production белән төшердем. Барс Media компаниясендә. Бүтән серләремне ачып бетерәсем килми, чөнки кызыгы бетер дип уйлыйм. Бер шуны гына әйтәсем килә. Бу образ минем аерылып тора. Шуңа күрә мин монда бу клипта гомумән бөтенләй икенче ландыш диярлек диясем килә. Хөрмәтле дуслар, бик күңелле әйтергә кирәк катамаранда име. Инде мин икенче тапкыр гына yüзәм катамаранда һәм инде беренче тапкыр yüзгәндә башка төрле катамараны безнең. Анда кеше дә бик күп иде. Без инде хәзер ландыш белән икебез генә. Шуңа күрә бигрәк тә күңелле. Ландыш, чираттагы соравым, беләбез синең әтиен татарча көрәш буенча спорт мастеры икәнен име. Инде синең спортка мәхәббәтең ни дәрәҗәдә? Кайсы спорт төрләре белән шөгыльләнәсең? Йөзгәнеңне белдек инде хәзер катамаранда, йөзгәнеңне белдек име шулай ук. Нинди спорт төрләрен якын күрәсең үзеңә? Бөтенесе дә якын күрәм дип инде мин теге гомумән спортны яратам, ләкин теге үзем нәрсә беләндер шөгыльләнгәнем юк. Йөгерәдер инде элегрәк. Әти белән чыгып йөгерәдер. Мин Чаллы шәһәрендә торам. Торадыр туып үстем инде дөресрәге. Шунда безнең янында гына урман астарак инде, Чулман дип атала инде ул проспект. Шунда урман бар, көн сайын торып сәгать 6-дан 7-дән йөгерәдер әтигә кушылып. Шул. Йөгергә йөрдем. Ничә чакрым? 1.93 чакра йөгерә аласың. 5 километр, 5 чакрым. Хәзер шушы рекордны кабатлай алырсыз микән? Еллар үткәннән соң. Ничә кабатламаска? Әлбәттә. Килешсәк алайса байтабыз ландыш әйме, катамараннарда йөзеп туйганнан соң Карл Маркс урамына чыгабыз һәм инде Совет мәйданына хәтле йөгерәбез. Мин йөгермәс, син минем арттан калмассың микән? Микрофон тотып. Мин троллейбуста йөгерәм синең арттан. Гомумән капма-каршы булган якларында кулашлый әле бераз гына име. Интернет темасы мине бик борчый. Мин карап чыктым контакт шелтәреннән, ВКонтактедан име. Анда синең 10-га якын страницаң бар, битең бар. Булар барсы син үзеңнекеме ландыш? Барысы да үземнеке түгел. Берәрсе булса да үзеңнекеме? Юк, ләкин контактта үземнең страничкамны дип әйтим инде, ачырга кирәк, анысын беләм. Вакыт табып әлегә, ләкин мин анда юк. Башка социаль шелтәрләрдә сине табарга буламы? Инстаграмда табарга була, күптән түгел генә диярлек Инстаграмда үзләштердем. Шуңа күрә мине шуннан табарга була. Аңлашылды. Алайса, бүген катамаранда икебез бергә селфи ясыйбызмы синең белән? Шәп ясамыз кая сыйгайда? Всё, бик шәп. Ландыш, машинада килгәндә, әлеге тапшыруны төшерергә име, радионы ачкан идем, син җырлап киләсең. Мәйтәм, Ландыш белән әле тапшыра төшерәбез, әле ул җырлый да. Үзең диләйсеңме радио телевидениедә? Үзеңнең җырларны ишетсәң, каналларны күчермисеңме? Ничек бу яктан? Күчермим, ләкин теге үземне карарга яратмыйм. Чөнки яратмыйм дигәндә ничектер бик карамыйм инде, чөнки һәрбер кеше ничектер үзенең минусларын барбер таба бит инде, үзен карарга бик яратучылар юктыр дип уйлыйм инде мин. Мин карамыйм, ләкин миңа әйтәләр. Менә шулай булды, булай булды дип, сине күрсәттеләр дип. Аблай үземне карап утырганым юк. Аңлашылды. Тәнкыйть сүзләрен ничек кабул итәсең? Бик әйбәт, тәнкыйть сүзләрен әйтсәләр мин сөенәм генә. Чөнки барыбер бит инде ул кырыйданрак күренә читтән. Яхшырак күренә. Яхшырак күренә һәм шул хаталарны төзәтергә тырышам инде мин. Аңлашылды. Менә кайбер артистларыбыз, кайбер җырчыларыбыз инде диккать белән үзләренең альбомнары сатылганын
карап бара, күзәтеп бараймы? Син күзәтәсеңме? Кибетләрдән сорашасыңмы? Күпме сатылды? Күпме плакат, күпме альбом, күпме календарик сатылды дип? Юк инде, аның белән мин кызыксынмыйм. Аның белән мин бит инде без Барс Медиа компаниясе белән бергә эшлибез, шуңа күрә аны тикшереп торучылар бардыр дип уйлыйм. Аңа ничектер вакытым әрәм итмим инде мин. Ландыш, маркетологың бармы синең? Барс Медиа компаниясе да барысы да бар. Маркетолог та, продюсер да, менеджерлар да, бүтән кеше дә бар. Алайса сиңа нык повезло, русча әйтсәк. Шулай. Без бик шат синең өчен. Рәхмәт. Ландыш, бер гаилә темасына кирип киткәч, инде кабаттан кире чыгып таптырасы килмәйме? Сорыйм әле, сезнең инде улыгыз Әнвәргә 4 яшь, 5 яшь китте дип беләм. Нинди рәхмәт. 6 яшь китте. Менә бит мин дөньяда бераз гына артта калып барам икән. Нәрсәләр белән кызыксына Әнвәр, Ландыш? Нинди мавыгылары бар? Кемгә ошаган? Сиңа күбрәк ошаганмы, Фәрит? Әфәндегә күбрәк ошап торамы? Анысын мин әйтә алмыйм инде. Миңа калса әтисенә ошаганнар. Бүтән балаларымда. Һөнәрләре күп, җырларга ярата, биергә ярата. Көйләр чыгара. Хәтта. Ләкин сәхнәгә чыгарга бераз яла. Ландыш, көн күрештә нәрсә белән кызыксына? Әтисенә булышамы сезгә, бәлки йортта, бәлки инде синекәш белән энекәшен карарга ярдәм итәр сезгә? Аллага шөкер, инде хәзер зур үсеп җитте. Миңа булыша, әтисенә дә булыша. Әтисе белән нәрсә эшләгәндә отверткалар тотып килә әтисенә, әти, инде мин сиңа булышам дип. Миңа инде шул сеңлесен караша, энесен караша. Ләйләне уйната, бергә уйныйлар, Аллага шөкер. Берәр нәрсә алып кил дисәң, җигереп барып алып килә. Булышчы, бик әйбәт. 3 бала анасы концертларга чыгып киткән вакытта 3 баланы кем кулына тапшырып калдыра, Ландыш? Бу сорау инде мине бик нык борчый. Бу сорау сине генә түгел, бүтән кешене борчый. Менә җавап бирмим әле мин бу сорауга. Борчысын әле бүтән кешене. Аллага шөкер, балаларны карыйбыз, карыйлар, бер-беребезне карыйбыз. Шуңа күрә балалар сау сәламәт, исән имин. Чит кеше кулында түгел. Хөрмәтле тамашачылар, инде безнең Кабан күл уртасында барган репортажыбыз шуның белән тамам. Ландыш, бик зур рәхмәт сиңа. Инде безнең тапшырыбызга килгән өчен, инде күп кенә сорауларыбызга ачыклык керткән өчен, күп кенә серләрне сер итеп калдырган өчен. Инде алга таба да күрешләр насыйп булсын. Сиңа уңышлар телибез. Инде матур гына яллар. Инде яңа концертына яхшылап, ныклап, әзерләп бетеп, яңа клипны матурлайтып чыгарып җиткәргә язсын. Рәхмәт. Рәхмәт чакырган өчен. Бүтән кешегә дә исәнлек, саулык. Тапшырыбыз ахырына якынлашты. Безнең яңалыкларны ВКонтакте социаль челтәрендә һәм Instagram битләрендә күзәтеп барыгыз. Бүгенгә мин, Ләйсән Гимаева, сезнең белән сау булашам. Озакламый күрешербез.